Сәлам җәмәгать, хәерле ел, дөресрәге инде 5. Безнең тәҗрибә проекты 2015 елның 26 сентябрендә тәҗрибә буларак кына бар ителгән иде. Ягъни кичәнең туган көне иде, шулай дисәк тә була. Һәм инде соң булса да 10 булсын дип, видеоны бүген булса да яздырып, бүген булса да чыгарачакмын. Ул әле 5 елдан соң да исән сау һәм эшләп килә. Шулай итеп 4 ел элек чыккан видео форматында быел да шулайрак иттереп, берәр ниен итеп нитәрбез дип уйлыйм. Башлыйк. Элеккечә башта план белән таныштырып китәм, башта мактанып алам, нигә ирешкәнне сөйлим, аннан соң тагын мактанам. Ләкин конкрет сайт турында гына, шуннан соң хәзер ниләр эшләп маташканны сөйлисе, соңра әлеге дә баягы хезмәттәшлек турында, аны тетмәләп салгач, гомумән безнекенә охшаш проектлар турында бераз гына, аз гына, һәм инде ахырдан нәтиҗәләр. План шундый. Шулай итеп, җәмәгать, без нәрсәләргә ирештек? Бу соңгы 4 ел эчендә ыштан туздырудан кала тагын нәрсәләр маташтырдык. 10 фильм тәрҗемә иткәнбез, алар арасында Зур кечкенә солдат, Кыргый бал, Яңа заманалар һәм башкасы. Нибары 2 генә мульт тәрҗемә иткәнбез, алар тулы метражлы дип аклансам гына инде. Дистәгә якын өзек ясаганбыз. Бер карасаң, бигаз эшләнелгән кебек, ләкин ул фильмнарны ничаклы озак тәрҗемә иткәнне карасаң, күп сыман тоела башлый. Мисалга, бер фильмга шома белән чиста 50 сәгать вакыт китә. Шуңа күрә көн сайын 2 сәгать утырсаң да, инде бер ай чамасы булачак. Иң мөһиме, җәмәгать, безнең иң зур казанышыбыз һәм шундый ук зур чыгымыбыз ул сайт бар итү дип уйлыйм мин. Сайт ясауның беренчел һәм төп сәбәбе видеоларны блоклау, бетерү, юкка чыгару, тетмәсен тетү, ничек әйтсәң дә була. Кыскасы, автор хокукларын бозасыз иптәшләр дип, шундый сылтау белән бөтен эшләребезне нольга чыгарып бару. Вконтакте белән YouTube бермәл көйсезләнә башлагач, башта майлга йөкләп карадык, алай да булмагач инде сайт ясарга туры килде. Ул инде безнең фикеребездә проект бар ителүгә үк барлыкка килде димме соң инде. Сайт кирәклеге баштан ук аңлашыла иде, мөмкинлек кенә юк иде. Аны ярыйсы гына тотрыклы һәм яхшы гына хаталарсыз эшләтеп җибәр өчен күп вакыт һәм акча китте, ләкин моны сөйләп зарланып, елап тормыйм. Ни булса да, ул хәзер эшли, ул исән, ул сау, кыскасы бөркет. Сайт турында сөйләп китсәм, аны ничәнче елның нинди көненең нинди сәгатендә бар ителгәнен әйтә алмыйм. Аны әйтеп тә булмаячак. Сайтта фильмнар, мультфильмнар һәм электрон китаплар бар. Кирәксә фильмнарны аерым, мультфильмнарны аерым иләп алып була. Аның өчен сул яктагы тиешле тимәгә басасың да, булды. Әзер, вәссәлам. Контентны кысу алгоритмнары юк. Шуңа күрә инеты начар булган кешеләр сайттан онлайн карый алмыйбыз дип кайчак миңа зарланалар. Җәмәгать, зарланмагыз, үзегезгә йөкләгез дә рәхәтләнеп, тәтигенә иттереп, гауга чыгармыйча гына карагыз. Ягъни сайттан фильмнарны йөкләп алып була. Проект ачык, фильмнарны куллануны шикләмибез, ләкин җәмәгать, уятыгыз булса, кайда булса куйсагыз, безне дә искә алсагыз иде. Шул гына. Электрон китаплар аерым биттә урнашкан, анда керер өчен иң өстәге китаплар тимәсенә генә басасы. Һәм инде сайтның кәефе булса, эшлисе килсә, ял вакытына туры килмәсә, ул аны ачачак. Китапларны онлайн укып булмый, йөкләргә кирәк. Кемнең нинди белән ниткәненә карап, форматлары төрле, шуңа текст ачуда проблем килеп чыкмас дип уйлыйм. Шул уңайдан, җәмәгать, сезгә минем бер үтенечем бар. Китапта нинди дә булса хаталар тапсагыз, алар анда һичшиксез бар бит инде, мин аны беләм. Шуңа миңа хәбәр итсәгез иде. Хаталар төрле була, урынына хәреф урынына сан, сүз уртасында өтер, сызык, шайтан башлары һәм калганы. Сайт турында сөйләшләрем шул иде. Хәзер ниләр эшлибез һәм алга таба планнар нинди? Әлегә шуртымда эшләмибез дисәң, бер дә кызык булмас иде, ләкин ул дөресен әйткән булыр иде. Безнең эшләнелә торган фильмнар барын, ләкин соңгы арада бераз төртелеп калды, бер турыннан төртеп җибәрергә кирәк. Әлегә бер тулы метражлы фильм тавышлыйбыз, ВКонтактедагы төркемдә фильмнардан өзекләр урнаштырабыз, кызыклы язмалар чыгарабыз, кыскасы селкенәбез инде шунда. Күптән түгел Үрмә күч кеше фильмына субтитрлар өстәп чыгардык. Киләчәккә дә планнар якты дисәм була. Фильмнар тәрҗемә итү, фильмга кагылышлы берәр инде контент арттыру. Бер башлагач хезмәттәшлек турында да сөйләбезем. Хезмәттәшләр кирәк, һичшиксез, ләкин хәзерге вакытта аларны җитәкләп йөрерлек вакытым юк. Шуңа бу эштә бераз нәрсә дә булса белгән, нинди дә булса тәҗрибәсе булган кеше булса, бигрәк ут булыр иде. Бигрәк тә тавышларга әзер һәм мөмкинлекләре булган кешеләр. Чөнки миңа еш кына теләк белдереп язалар, ләкин инде юньле микрофон алырга кирәк дигәч, теләкләре шундук сүрелә. Җәмәгать,
Теләгегез булуына җитми, чыгымнарга да әзер булырга кирәк. Мактанып әйтмим, мин бар җиһазны да үз акчам алдым, сайтны да үз акчабызга эшләтеп торабыз, финанслау юк, хәер таратмыйлар, садака бирмиләр. Акча бетәргә кирәк булачак, анысы шулай, ләкин минемчә мондый эшкә акча жәл түгел. Шундый хәлләр җәмәгать, конкрет тәкъдимнәрегез булса языгыз, мин әңгәмәгә һәрчак ачык. Башка проектларга килгәндә, безнең тәҗрибәгә охшаш бүтән проектлар да бар, һичшиксез. Шуңа күрә дә инде алар турында да сезгә сөйләп китәсем килә. Беренчесе, татарчага тәрҗемәдә, ике ямле, Иде берүзе фильмы белән дөнья күргән проект, сылтамасы Оскарга беркетелгән. Икенчесе, татарча онлайн кинотеатр, монда күбрәк яңа чыккан фильмнар тәрҗемә ителә. Үч алучылар, үрмәк үч кеше, башкасы һәм башкасы. Сылтамасы Оста җәмәгать. Өченчесе, алга бар фансап төркеме. Корея сериаллары, K-pop, өстәвенә татарчалата Корея телен бераз гына өйрәнү. Сылтамасы Оста. Дүртенчесе, Айзелә Продакшн, Хин сериаллары әлегә никтер эшчәнлеген туктатты. Айзеләне төрткәләгез әле җәмәгать, анда ялкауланып ятмасын. Сылтаманың кайда икәнен беләсез. Бишенчесе, шулай ук татарчага тәрҗемә ителгән Хин сериаллары, Шахир Шейх, күпчелек контент русча булса да, татарчасы да бар. Сылтаманың кайда икәнен беләсең, шуңа булды җитте, миннән сорап торма. Шулай итеп, җәмәгать, нәтиҗәләр. Соңгы 4 елда күп булмаса да, нигә дә булса ирештек, тик тормадык. Аз булса да контент ясадык. Беренче эшләр белән чагыштырганда сыйфат ярыйсы гына яхшырды дип саныйм. Дөресен әйткәндә, мин бу вакыт аралыгында күбрәк нәрсә эшләп булыр дип уйлаган идем, ләкин буласы булды, эшләнәсе эшләнелде. Иң мөһиме тик торылмады. Алгада таба эшебезне дәвам итәбез, татар контентын алга сөрәбез. Шундый хәлләр җәмәгать. Караганыгыз өчен рәхмәт һәм киләсе очрашуларга кадәр.